итегіз. Bu Emine, ул Kazan'dan. Olsun. Bu Ozat mı? Bu Ozat değil. Юк, bu Azat түгел. Bu Bulat. Güzel misiniz? Сәлем, Нишек хәлләрегез? яхшы, Айсинен. Әйбәт, син татар телен өйрәндең. Әйе, өйрәнә башладым. Яхшы, танышыйк. Минем исемем Айнур. А мин Таня. Мин бик шат. Мин дә бик шат. История создания нашей семьи. И до этой встречи я совсем не знала татарского языка. С сайтом АНТВ учить язык оказалось очень интересным. И освоив азы, теперь я могу общаться со своей новой семьей на их родном языке. АНТВ сайты миңа татар телен өйрәнергә булыша. Бу сайтны оештыручыларына зур рәхмәтемне белдерәсем килә.